Шундай табылды саяси ойыннарда телисеңме теләмисеңме катнашырга туры килде. Без бит ничек кенә бәйсез бер тырышсак та, ничек кенә шәхси үзебезнең эшебезне барырга тырышсак та, барыбер ниндидер мезгилләрдә, ниндидер этапларда сәнгать кешеләрен, бигрәк тә популяр җырчы кешеләрне шушы ниндидер сәяси уеннарга алып кереп китәләр. Мин бүген дә читтән карап торам кайберәүләргә. Нишесең, кемнәрнер шулай алып кереп китәләр, алар аны әле күрмиләр, аңламыйлар. Сугыр килештереп китәләр. Мин моны читтән карап торам да, җегетләр, әле аңламыйсыз, шул берәр заман барып җитәр әле сезнең башыгызга дип уйлап торам. Сезнең очракта. Минем очракта бөтенләй шулай булды. Ул шул заманда барыбер шундый политик сәяси эшләр, баталиялар бара иде Башкортстанда. Шунда инде мине безнең хөрмәтле Муртаза президент Муртаза Габайдулловичка ничектер җиткергәннәр инде. Менә ул шулай, менә ул былай, менә ул шундый вакытта Себерләргә акча эшләргә чыгып киткән дип шундый бер сүз җиткергәннәр. Дөресен әйтергә кирәк, Муртаза абзыйга бик ошап бетмәгәндер бу хәл. Аны аңларга да кирәк. Ул президент кешенчә еллар властьта, бөтен кеше бар тик шуның белән шөгыльләнергә тиеш, бөтен кеше дә бер фикердә булырга тиеш дигән уй булгандыр дип уйлыйм. Һәм аны ирекле артист. Мин ирекле артист. Монда бу очракта ирекле булырга тиеш булмаганмын икән дигәнне инде миңа соңыннан җиткерделәр. Башта мин үземнең кайда яңгылышканымда аңлый башладым. Һәм ул Муртаза Габайдуллович әйткәндер дә оныткандыр дип уйлыйм мин. Һәм без аңардан соң бик күп тапкырлар күрештек, кочаклаштык, көлештек. Һәм мин аны бер ачу да тотмыйм. Ышанасызмы? Мине 7 ел буена шушы этап дәвам итте. Мин ачу тотмыйм. Чөнки әйтүен ул әйткән, һәм оныткан. Башкаручылар безнең система шундый. Безнең менә бу система, менә бу махавикка кереп китә. Ул кем уйлаган шул махавикның астына килеп керемен дип. Һәм ярар әле исән калганмын, ярар әле 7 елга гына барган. 7 ел күп булды туганнар. Чөнки 7 ел эчендә бик авыр булды, чөнки тегеннән сүндерделәр, монда кертмәделәр, монда алып ташладылар җырларны. Тегендә куймадылар. Аны күпләр белмиләр дә хәтта. Күпләр халык, гади халык, мин бит әлеге дә баягы скандаллар нитмәдем. Мин әлеге дә баягы зарланмадым. Анда да түздем. Анда да эндәшмәдем. Дөрес булгандырмы, юктырмы? Халык гади гына итеп үзенчә уйлап куйды. Айдар да Уфаны ташлап Казанга күчкән икән диде. Чөнки мине ул вакытта бары тик Татарстан телевидениесеннән, Татарстан радиосына бирде.